Allahu Akbar, Allahu Akbar. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in, emma ba'd. Ошбу дөньяларны юктан бар кылып, безләрне шушындый күркәм рәвештә яраткан Җанабы Хак Аллаһ Субхана ва Таалагә иксез-чиксез хәмд сәнәләребез, шөкранәләребез булса ярар иде. Һәм дә галәмнәргә рәхмәт булып җибәрелмеш сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түрләреннән чыгып торган салават шәрифәләребез ирешсә ярар иде. Әлхәмдүлилләһ, хөрмәтле мусульманнар, хөрмәтле кунаклар, Аллаһ Тәгалә янә безгә иң хәерле көннәрендә, Сәййидул Әйям көннәрендә, иң хәерле җирләрдә, мәсҗидләрдә, Аллаһ Тәгаләнең йортларында безгә җыелышырга рөхсәтләрдән кылды. Аллаһ Тәгаләгә инде кат-кат шөкранәләребез булсын моңа карата, һәм дә Аллаһ Тәгалә һәммәбезнең инде кимчелек гына хаталарыбызны ярлыкап, шушында килүләребез сәбәпле һәр адымнарыбыз саен инде савапларыбызны, әҗерләребезне арттыруларыбызны насыйплардан әйләсен. Әлхәмдүлилләһ, хөрмәтле дин кардәшләрем, инде Аллаһ Субхана ва Тааля безне юктан бар кылды. Безне иксез-чиксез ни'мәтләре белән ни'мәтләндереп тора. Һәм дә каршыбызда һәр беребезнең каршыбызда бөек бер хак тора торган, бер кем дә инкар итә алмый торган бөек бер хакыбыз бар. Ул да булса үлемебез. Аллаһ Субхана ва Тааля Али Имран сүрәсенең 185 аятында әйтә: "Астагыйзу биллаһ, куллу нафсин заикатул маут." Һәр бер җан кем булуына карамастан, нинди дәрәҗәләрдә генә булмасын, залим булсынмы, бер изге зат булсынмы, бер патша булсынмы, яки бер кол булсынмы, баймы, фәкыйрьме, нинди машинада йөрүенә карамастан, нинди йортларда яшәвенә карамастан, һәр бер җан үлем ачысын татыр, ди Аллаһ Тааля. Һәр беребезгә киләчәк үлем фәрештәсе. Һәм дә һәр беребезгә инде ул көн билгеләнгән, һәр беребез сәгать саен шушы үлемебезгә якынлашып барабыз. Ва иннама туаффауна уҗуракум яумал кыяма, һәм дә һәр берегез кылган булсын изгелекләрегез, булсын гөнаһ хаталарыгыз, һәр бер әйбер өчен каршылыкны кыямәт көнендә алырсыз, ди Аллаһ Тааля каршылыгын. Һәм дә чынлап та, хөрмәтле дин кардәшләрем, без яшәгәнгә кадәр күпме миллиардлаган кеше инде бу дөньяда яшәп китте. Һәм дә күбесе инде каберләрендә күбрәк ята бу дөньяда яшәгәнгә караганда. Мисалларыбыз бик күп, хөрмәтле җәмәгать, һәм дә иң хәерле мисалларыбыз әлбәттә ул пәйгамбәрләребез. Иң хәерле кешеләр бу дөньяда яшәгән ул да булса пәйгамбәрләребез. Нинди генә бөек пәйгамбәрләребез булмады. Мисал адлыйк Сөләйман алейхиссәламны. Абдулла радияллаһу анһудан килгән хәдис шәрифләрдә китерелә, Сөләйман алейхиссәлам тәхетенә утыргач, тирә-юнендә кешеләр, җиннәр җыелганда, хайваннар да җыела иде. Һәм дә инде идарә итә иде, хәтта җил дә аңа буйсына иде. Һәм дә кирәк булганда шушы гаскәре белән, тәхете белән бергә Сулейман алейхиссәлам бер җирдән икенче җиргә шушы җил белән күчерелә иде. Бөтен дөньяга патша булган Сулейман алейхиссәлам, җиннәр белән идарә итүче, хайванат дөньясы белән идарә итүче, кошлар телен белгән, кошлар белән идарә иткән Сулейман алейхиссәлам ул да бу дөньядан китте. Куллу нафсин заикатул маут, Аллаһ Тааля әйтә, һәр бер җан үлем ачысын татыр. Ул да китте бу дөньядан. Муса алейхиссәлам, Муса алейхиссәламның таягы бар иде. Шушы таяк Аллаһ әмре белән еланга әйләнә иде. Һәм дә шулай ук шушы таяк белән Муса алейхиссәлам бер сугуы белән Аллаһ ризалыгы белән диңгезне икегә ачты. Диңгез ачылгач, диңгез ике тараф, ике дуварлар кебек, ике стена, бөек стена кебек булды. Һәм дә Муса алейхиссәлам үзенең халкы белән үтеп чыкты шушы диңгезне. Шушы диңгездә Фиргавн батырылды. Шушы бөек пәйгамбәр Муса алейһиссәлам да бу дөньядан китте. Ул да үлем ачысын татыды. Безнең мисалыбыз Ибраһим алейһиссәлам бар. Ибраһим алейһиссәлам утка атылды. Ул утны, хөрмәтле җәмәгать, ничә-ничә көннәр әзерләделәр, утын тупладылар шул ут өчен. Хәтта ки хәбәрләрдә китерелә, шушы ут өстеннән кошлар очып барганда, шушы утның кайнарлыгыннан очып барган кошлар пешеп шушында уртасына төшәләр, эченә. Ягъни шул хәтлек бөек учак, күз алдыгызга китер, өстеннән очып барган кошлар пешеп төшәләр иде. Ибраһим алейһиссәламны шунда аттылар. Аллаһ Тәгаләнең әмере белән ут аңа зыян китермәде, суык булды һәм дә сәлим булды аның арга. Ибраһим алейһиссәламның әйткән сүзләреннән берсе, иң хәерле көннәрем бу дөньяда яшәгән, ул да булса шушы учакның эчендә яшәгән көннәрем ди. Ибраһим алейһиссәлам да китте бу дөньядан. Ул да үлем ачысын татыды. Иң хәерле пәйгамбәребез бар. Галәмнәргә рәхмәт булып җибәрелмеш. Туба агачының яфракларында исемнәре язылмыш. Фәрештәләрнең күзләрендә язылмыш. Аллаһ Тәгаләнең гаршендә Аллаһ Тәгалә белән бер рәттә язылган исеме Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи вә сәлләм. Пәйгамбәрләрнең хатимы, пәйгамбәрләрнең имамы, иң хәерле пәйгамбәр, иң хәерле кеше, яшәгәннәр һәм дә яшәячәкләр арасында иң хәерле зат Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи вә сәлләм дә бу дөньядан китте. Үлемнең ачысын татыды. Галимнәрдән имам Абу Ханифа рахматуллахи алейхи, миллионлаган хәдисләрне яттан белүче, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең юлын, сөннәтен безгә чәйнәп тоттыручы, тапшыручы, галим булган, габид булган, төннәр буе тәһәҗҗүдләрдә үткәргән бөек галимебез имам Абу Ханифа рахматуллахи алейхи дә ул да бу дөньядан китте. Һәр бер җан үлем ачысын татыйчак. Залимнар арасыннан да мисалларыбыз бар. Нәмруд бөтен дөнья шулай ук аңа буйсындырылган ие. Бөтен дөнья буйсындырылган затлар ди, бер тәфсирдә дүртәү китерелә ди. Икесе мусульман иде ди, икесе кәферләрдән иде ди. Мусульманнардан булганы Сулейман алейхиссалам һәм дә Зулкарнайн алейхиссалам. Кәферләрдән икесе Нәмруд һәм дә Бухтунасар. Намрудка, хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ Тәгалә шул хәтлек байлык бирде. Бәләкәйдән үк аны урманга яшерелде. Җиннәргә әмер бирелде аңа тәрбияләргә. Җиннәр аны тәрбияләделәр дөнья белән идарә итәргә. Рәхмәте нинди булды? Үзен иләһ дип игълан итүләре. Аллаһ Тәгаләгә ышанмады. Пәйгамбәрләр килгәндә нишләде? Инкар итте, кабул итмәде. Мин булдырдым ди бу байлыкны. Мин үзем. Без бит һәрберебез яратабыз бу сүзне. Мин булдырдым. Мин эшләдем. Мин таптым. Мин бу мөлеккә ирештем. Бу мусульманнарның сүзе түгел, хөрмәтле җәмәгать. Аллаһ Тәгалә бирде, әлхәмдүлилләһ. Шуның белән бетте. Һәр бер булган мөлкебез ни кадәр булмасын, азмы күпме һәр берсен бирүче Аллаһ Тәгалә. Без бер әйбер булдырмадык бу дөньяда. Җиренә җиткезеп намаз да кыла алмыйбыз без биргән Раббыбызга. Аллаһ Тәгалә нинди үлем бирде Нәмрудка? Ширкиләр гаскәре җибәрелде. Шуларның арасыннан берсе башына кереп үтте һәм дә туктаусыз ашап торды эченнән. Һәм дә нинди түбән үлем бирде. Башын бәргәч аңлады, авыртуы әзәя, теге ширки башын бәргәч, нишли туктап тора кимерүеннән. Әмер итте кешеләргә тукмарга, башына сугарга. Әле ныграк сукканына һәм дә озаграк чирки тими торганына күбрәк акча бирә торган булган. Ничек үлде, хөрмәтле җәмәгать? Башы шешеп бетеп, иң соңгы нык сугуында шушындый үлем белән китеп барды. Аллаһ Тәгалә түбән бер үлем бирде. Ул да китте. Дөнья белән идарә итсә дә, зөлемлек ни кадәр кылса да, бу дөньяда Аллаһ Тәгалә барыбер җанын алды. Җәбраил алейһиссәлам фәрештәләрдән 600 канатлы фәрештәләрнең иң өстене, хөрмәтле җәмәгать, ул да җанын бирәчәк. Гаршны ташыучы фәрештәләр бар. Аяк очыннан тезләренә кадәр озынлыгы 500 ел сәфәрлек китерелә. Колагыннан муенына кадәр 500лек сәфәрлек менә бу озынлык шушы җире генә китерелә. Ул фәрештәләр дә җаннарын бирәчәкләр. Һәрбер җан, куллу нәфсин заикатул маут. Һич шигегез булмасын. Кем булуына карамастан һәрберебез, һәрбер җан иясе җанын бирәчәк, үлем ачысын татыйчак. Һәм дә ничек яшәдек бу дөньяда, нинди рәвештә тормыш иттек, шулай җан бирәчәкбез. Уйламагыз, тормыш буе начар тормыш белән яшәдем, ахыргы мизгелдә җиткәч ла илаһа иллаллаһ әйтермен дә җәннәтле булырмын дип. Үз-үзебезне алдамыйк. Әй Аллаһ Тәгалә, бәлки чын күңелдән тәүбә итсәң, аны да насыйп итә ала Аллаһ та, бу Аллаһ Тәгаләнең ни'мәтләреннәндер. Шуларның бер мисалларыннан, хөрмәтле җәмәгать, булган бер хәлләрдән, мусульман дөньясында булган бу хәл, бу бер полиция хезмәткәрләреннән китерелә торган сүзләрдән, мусульман илендә бу полициядә эшләүчеләр дә мусульманнар. Берсендә ди, безне чакырдылар, бер җирдә авария булды, авариягә кузгалдык, килеп җиттек. Ике яшь егет утыра ди машинада. Икесе дә үлем хәлендә, мусульманнар. Чыгардык машинадан, яткыздык ди тиешенчә, табибларны көтәбез, килеп җитәргә тиеш. Инде аңлыйм бу егетнең соңгы мизгелләре икәнен. Һәм дә әйттерергә тырышам ди, Кул ла илаһа иллаллаһ. Әйт ла илаһа иллаллаһ диген дип. Әйт ла илаһа иллаллаһ дип. Һәм дә без килгәндә әле машинада ди, кычкырып җыр уйный иде ди. Ягъни җыр тыңлап барганнар кычкыртып. Һәм дә шушында ятканда да әйт ла илаһа иллаллаһ дим. Юк, бер сүз әйтми. Миңа гына карап тора. Кабат-кабат әйтәм ди, әйт ла илаһа иллаллаһ. Юк, әйтми. Соңгысында әйтеп карадым, әйт ла илаһа иллаллаһ. Нәрсә эшләде? Машинада уйнап тора торган шайтани бер җырны җырлый башлады ди. Һәм дә шуның белән җаным бирде ди. Хөрмәтле җәмәгать, кайберләрегез сорыйсыз, җырның нинди зыяны булсын дип. Җырның нинди зыяны барсын музыканың дип. Үлем мизгелендә ла илаһа иллаллаһ урынына күбәләгем, күбәләгем җырлап ятсаң файдасы булмый, хөрмәтле җәмәгать. Файда итмичәк ул сиңа. Шуңа күрә күбрәк зикр әйтергә кирәк, күбрәк ла илаһа иллаллаһ дияргә кирәк ул җырларны тыңлап утырганчы. Ул җырлар бер нинди дә файда бирмичәк. Шуңа хөрмәтле җәмәгать, һәрбер кеше бу дөньяда ничек яшәде, шул рәвештә җанын бирәчәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләм бер мәҗлес күрә. Әнәс радияллаһу анһудан китерелә бу хадис шәриф. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләм бер төркем кеше күрә, кычкырып көлеп утыралар. Сәхабәләрдән булалар булар. Инде кычкырып көлгәннәрен ишетә, һәм дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләм шунда әйтә: Акфиру зикра һазимил ләззати. Ләззәтләрне кыручы, ләззәтләрне юкка чыгаручы әйберне күбрәк искә төшерегез. Ягъни үлемне күбрәк искә төшерегез ди. Үлемебезне онытабыз. Үлемебез бар икәнен онытабыз. Бу дөньяда мәңгелек яшәрбез кебек тормыш итәбез, хөрмәтле дин кардәшләрем. Үлем турында сөйләшә башласаң, я туктала, син бит әле яшь, ни һаман үлем турында сөйлисең соң? Я бер үлемне бер әллә нинди читтәге бер әйбер кебек, безгә барып ирешмәс кебек. Каберләрдә кешеләр озатасың, кешеләр кабердә дә көлеп торалар, хөрмәтле җәмәгать. Кеше затканда анекдотлар сөйләп, бер-берсен көлдертеп, кабердә кеше затканда көлүчеләрне күргәнем булды. Я, безне артык бу да вәгазьләндермәсә, нәрсә вәгазьләндерәчәксең безне? Умар радияллаһу анһу әйтә, иң хәерле вәгазьче ул үлемне искә алу. Үлемне һәр көнне искә алырга тиешбез. Һәр кич ятканда үзебезне хисапларга кирәк. Безне хисаплаганчыга кадәр без үз-үзебезне хисаплыйк. Һәр көнне кич саен. Ул вакытта инде хисабыбыз да җиңел булачак кыямәт көнендә. Шуңа күрә һәрбер җан ничек яшәде, шулай җанын бирәчәк һәм дә иң соңгы сүзләребез ла илаһа илляллаһ булса, ни бөек ни'мәт безнең өчен. Хәбәрләрдән беләбез һәрберебез, әгәр дә кеше үлем мизгелендә ла илаһа илляллаһ дип соңгы сүзләрен булып әйтеп китсә, җәннәткә кертелер ди. Әгәр дә кеше соң сүзләре ла илаһа илляллаһ дип булса, аның тәне, җаны җәһәннәмгә харам булыр ди. Нинди бөек бер ни'мәтләребез бар. Әмма телебезне һәм дә йөрәгебезне алыштырмасак, күнектермәсәк шушы ла илаһа илляллаһ әйтергә үлем мизгелендә, менә әйткәнемчә, җыр тыңлап утырган кешеләр җыр җырлыйчак. Сүгенгән кешеләр сүгенә башлый, хөрмәтле дин кардәшләр. Ничек яшисең, шулай үләсең. Шушы кисәк, шушы ла илаһа илляллаһ бер сүз, бер кәлимә, кәлимә тәүхид сүзе бер кәгазь кисәгенә сыерлык, бәләкәй бер кәгазь кисәгенә сыерлык бер сүзләр. Әмма имам Тирмизи буның хакында китерелә торган хәдистә нәрсә диелә? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кыямәт көнендә мәхшәр мәйданында җыелырлар ди кешеләр ди. Гөнаһкар кешеләр җыелырлар ди, булыр ди бер төркем. Кайберләрен битләре белән аска сөрәп алып барырлар җир буенча. Кайберләренең тәннәре икегә киселгән рәвештә булыр ди. Кайберләренең телләре асылынган килеш торыр ди. Кайберләренең җинси әгъзалары канаган рәвештә битләрендә булыр ди. Кайбер кешеләрнең хәмер муеннарында эленеп торыр ди, хәмер эчүчеләрнең сасыган бер ис китерелеп. Төрле-төрле кыяфәттә булырлар, шушы һәрбер кеше гөнаһына карата төрле кыяфәттә китерелер. Һәм дә шуларның арасында мусульман булыр ди, мөмин булыр ди. Иман китергән кеше булыр ди. Һәм дә аның гөнаһлары шул хәтле күп булыр ди, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям 99 китап китерелер ди. Һәрбер китапның башы очы күренмәслек дәрәҗәдә ди. Шул хәтле гөнаһ кылган бу дөньяда. Хисапка чакырылыр, Аллаһ Тәгалә сорар, бу синең гамәлләреңме дип. Әйе, минем гамәлләрем дияр. Бәлки минем фәрештәләрем ялгышкандыр, дөрес язмаганнардыр ди. Юк, фәрештәләрең тугры язды, бу минем гамәлләрем ди. Әмма синең берәр изгелегең дә бар дип, Аллаһ Тәгалә изгелеге бар дип китерелер бер кәгазь. Бер кәгазь кисәге китерелер. 99 китап, бер кәгазь. Артта торучы кешеләр аптырарлар, ничек инде хисапка тартырлар 99 китап белән бер кәгазь кисәген. Мизанга куелыр 99 китап һәм дә бер кәгазь кисәге. Һәм дә шушы бер кәгазь кисәге 99 китаптан авыррак килер. Нинди сүзләр ул китап, ул кәгазь кисәгендә? Ла илаһа илляллаһ Мухаммадур Расулуллаһ. Менә шушы сүзләр авыррак килер шушы гөнаһларыннан. Шушының белән котылыр кеше. Җиңел сүзләр түгел, хөрмәтле җәмәгать, без сезнең белән монда бушына җыелышып утырмыйбыз. Без сезнең белән бушына гыйбадәт кылмыйбыз. Без сезнең белән бушына зикерләр кылып ла илаһа илляллаһ дип утырмыйбыз. Уйламагыз, кылган гыйбадәтләребез бушка уза дип. Уйламагыз, кылган изгелекләрегез юкка чыга дип. Һичбер әйбер юкка чыгарылмыйчак. Һәрбер әйбер язылып бара, изгелеге дә, начарлыгы да. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә югары дәрәҗәләргә ирешергә насыйплардан кылсын. Хөрмәтле дин кардәшләрем, үлем мизгелләре бик авыр мизгелләрдән. Әхмәд җыентыкларында килә торган хәдисләрдә үлем фәрештәсе көненә 5 тапкыр кеше кырыеннан үтер, көтеп әмере килдеме, Аллаһ Тәгаләдән әмер килерме, юкмы җанын алырга. Башка риваятләрдә 3 тапкырда килә торган риваятлар бар, 5 тапкыр, 7 тапкыр, ягъни үлем фәрештәсе һәр көнне килеп үтә безнең кырыебыздан. Һәр көнне кырыебыздан үлем фәрештәсе үтә. Һәр көнне көтә. Һәм дә бер көнне кырыебызда булганда әмере дә киләчәк. Ал җанын. Ал җанын дигәчтен әмерен үти башлыйчак. Ни әйтелгән, шуны үлем фәрештәсе дә үтиячәк. Гөнаһкар затларга үлем фәрештәсе Куртуби тәфсирләрендә китерелә торган кыяфәтендә китерелә, кара йөзле булыр дип, 12 күзле булыр дип, авызларыннан утлар чыгып, күзләреннән яшеннәр чыгып торыр. Кулында тимер ле чыбыркы булыр. Бөек бер буе бик озын буйлы булыр. Һәм дә инде шушы чыбыркасы белән инде кешегә сугар ди. Шушы чыбыркы белән сукканнан соң инде тәннәрнең һәрбер әгъзаларына кереп чыгачак шушы тимер. Йөрәктәге булган кан юлларын өзәр ди. Һәм дә шушы чыбыркыны тарта чыгара, җанны да чыгара башлар ди. Җан аяктан чыга башлар, хөрмәтле җәмәгать. Аяктан тезгә җитә барганда кеше инде төрле юллар табырга тырышыр, җанын чыгармаска, бирмәскә, җан тартыла башлыйчак, чыгарга теләмичәк шушы тәннән. Шунда гаскәре дә артта булыр. 500ләп фәрештә, һәрберсенең кулында чыбыркы белән шушы 500 фәрештә сугарлар, җанны чыгарыр өчен. Һәм дә шулай чыга-чыга кернәп чыгачак җан, хөрмәтле дин кардәшләрем. Җанны чыгарачак һәм дә әйтәчәк, җәһәннәм утына сине атабыз дип, инде бар кит җәһәннәм утларына дип, гөнаһкар затларга, Аллаһ Тәгаләгә инанмаган затларга китерелер бер уттан янып тора торган кәфенлек, кәфеннәрләр аны күтәрерләр фәрештәләр күкләргә, күкләргә күтәрелгәндә тәненнән чыгып торган сасы исләргә фәрештәләр әйтерләр, бу нинди сасы бер кешене китердегез безгә дип. Әйтелерләр, бу фәлән кешенең улы фәлән дип. Һич сәлам бирелмәс. Һич күркәм сүз әйтелмәс. Ләгънәтләнер ул кеше. Җанын чыгарганда да җирдәге нинди урамнардан йөрде ул кеше, һәрбер җир әйтәчәк, әлхәмдүлилләһ, котылдык шушы кешедән ичмасам дип. Күкләрдән җиргә атылыр һәм дә бәрзах тормышы башланыр. Бәрзах тормышы каберендә газап, артыннан газап. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, беренче бусага үлгәннән соң кабер. Шуңа күрә сәхабәләр һәр вакыт дога кылалар иде, я Раббым, инде безне кабер газабыннан коткар дип. Шушы беренче бусагабызда инде котылсак, алга таба да җиңел булачак. Авыр мизгелләр, хөрмәтле дин кардәшләрем. Бер хәдистә Асма бинту Абу Бәкрдән китерелә торган хәдистә ул әйтә, мин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең мәчетенә таба барганда бик күп кенә сәхабәләрнең җылаганын ишеттем ди. Һәм дә берсенә килеп сорадым, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең соңгы әйткән сүзләре нинди иде ди? Ни өчен шул хәтлек елый сәхабәләр, соңгы әйткән сүзләре нинди иде ди? Нәрсә дип әйтте? Сезне алдыгызда кабер газабы көтә ди. Ул кабер газабы ди, Дәҗҗалның фитнәсеннән дә авыррак бер фитнә сезнең өчен ди. Шуны ишеткән сәхабәләр елый башлады. Без үлем турында, кабер турында сөйлибез, йөрәгебез тетрәп тә алмый. Хөрмәтле мусульманнар, шушы мизгелләребез бар, шушы кабер тормышыбыз бар, киләчәк тормышыбыз бар. Тырышыйк шушы дөньяда ахирәткә әзерләник. Чөнки каршылыгы да бар моның. Изгелек кылганнарга Аллаһ Тәгаләнең фәрештәләре күркәм кыяфәттә килерләр. Сәлам биреп, Аллаһ Тәгалә сине көтә дип, җанын йомшаклык белән алырлар. Кабердә фәрештәләр үлем үлгәннән соң инде сорау фәрештәләре күркәм рәвештә сорауларын бирерләр. Сорау алганнан соң җәннәт бакчасындагы кебек бер бакчада калыр кабердә дә. Торгызылганда да күркәм рәвештә торгызылачак. Аллаһ каршына да күркәм рәвештә чыгачак. Мәхшәр мәйданнарында мөминнәр белән мусульманнар белән бер сафта торачак. Мәңгелек җәннәтләр әзерләнгән. Нинди генә елгалар юк, нинди генә ризыклар юк, нинди генә ни'мәтләр юк. Һич ару, талу, хаста булу, кайгы, хәсрәт бер начар әйбер юк, хөрмәтле җәмәгать. Һич рәхәттә, көннән-көн рәхәтрәк була торган җәннәтләр көтеп тора. Шуның өчен тырышмасак, нәрсә өчен тырышырга кирәксен? Шушы ике көнлек дөнья өченме? Шушы ике көнлек дөнья өченме? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бу дөнья турында нәрсә ди? Әд-дөнья бу дөнья алдаучы ди. Бу дөнья алдатыр. Бу дөнья тагурру алдаучы, ва тадурру зыян зарар бирүче, ва тамурру үтеп китүче. Алдар зыянын бирер, үтеп китәр. Артка кайту юк. Шуңа күрә, хөрмәтле мусульманнар, алданмыйк шушы дөньяга. Дөньяның зарарларына бирешмик. Алданмыйк шушы ике көнлек дөньяга. Аллаһ Тәгаләгә юнәлеп, бердәм булып, бергә булып, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтеп яшәргә Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә насыйплардан әйләсен. Еш кына догаларда сорыйк, хәерле үлем бирсен дип безгә Аллаһ Тәгалә. Хуснул хатимә. Ахырыбыз хәерле булсын. Чөнки иң мөһим мизгелебез ахыргы ноктабыз булачак. Ничек китәбез? Иманлы рәвештәме, имансызмы? Ла илаһа иллаллаһ сүзләрен әйтеп кабул итепме, яки динсез рәвештәме? Аллаһ Тәгалә һәммә безгә менә шушы җәмәгатьнең бәрәкәте хөрмәтенә Ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ кәлимә тайбәләрен әйтеп, мөмин мусульманнар рәвешендә, иманлы рәвештә бу дөньядан китергә насыйплардан кылсын. Үлемебез бар икәнен онытмыйк. Аллаһ субхана ва тааля шушы көннәрдә безне сакласын. Аллаһ Тааля үзенең газапларыннан безне сакласын, хөрмәтле җәмәгать, шушы ватаныбызга шушы көннәрдә Аллаһ Тааляның рәхмәте килсен, инде кешеләргә уянырга, гафләт йокыларыннан уянып, шушы көннәрдә инде гөнаһ кылудан тыелырга, хәмер эчүгә тыелуга насыйплардан әйләсен. Инде хөрмәтле җәмәгать, шушылай бергә булып, бердәм булып, Аллаһ субхана ва тааля Фирдәүс җәннәтләрендә дә очрашырга безгә насыйп вә мияссәр әйләсен.